Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле Хозур ТВ телеканалы тамашачылары. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ва баракаты барчабызга ирешсә иде. Эфирда имамнан сырык тапшыруы һәм бездә бүген кунакта күп кенә сорауларга инде җавап кайтарган һәм әле Алла бирсә менә ТВ тамашачыларыбызның сорауларына җавап кайтарачак кунагыбыз Гаилә мәчете имам хатибы, безнең студиябызның яраткан һәм даими кунагы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям бишектән алып ләхәткә кадәр гыйлем алыгыз дигән. Инде сезнең дә үзегезнең кызыксындырган сорауларыгызны безнең узнаем у имама собачка.хузур.ру электрон адресына яки булмаса Инстаграмдагы Хузур медиа безнең сәхифәбезгә яза аласыз. Без аларны шуннан укып, иншаллах, хәзрәтләребезгә җиткеребез. Инде Рөстәм хәзрәт вакытны озакка сузмыйча тамашачыларыбыздан бүген көнгә килеп ирешкән кайбер сорауларны сезгә яңгыратасым килә. Һәм аның беренчесе, мөселман кешесенә якшәмбе сайын чиркәүгә насара динен өйрәнер өчен йөрергә ярыймы дип аттала, яңгырый. Ничегрәк бу инде әлбәттә әгәр дә безгә мәчеткә йөрергә ярыймы дисәләр бер хәл иде, әмма монда менә насара динен өйрәнер өчен дип бара. Allah'ın rəhməti bilən biz musulmanlar. Əmə la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah deyib iman kəlimələrini eytəbiz. Ballarımızı üstürəbiz, anıqlarımızı üstürəbiz. Həm musulman bulğaç Rabbimiz Subhanahu wa Ta'ala bizə əmr birə. Qur'anda da eytilgən öz dinimizni öyrənik. Yani biz özümüzün dinimizni, Kur'an kitabın, nişik namaz oqurğa, oraza tutarğa, həm gümumən bizning dinimizni öyrənirgə, həm ütərgə, ol Rabbimiz Allah'ın əmri. Əgər də min onu işləmiyim ikən, ol günah. Məsələn, min əli yaş namazını oqamam deyib, özüm şəyirim ikən, günah Allah tələ saqlasın. Min öyrənirgə, həm oqurğa tiyiş. Şulay uraza bolsun, mol zəkat bolsun, mol hac bolsun, mol başqa ibadətlər bolsun, mol. Yani İslam dinin öyrənu, həm bilu bizə məcburi. Nitmiyim, vaqıtım yox, əli işdə oturam. Hazır bitmə, sizin telekanalını qarab bula, televizordan, Instagramdan, başqa ibirlərdən dinimizni öyrənib bula. İrənmə ikən özümüzün dinimizni günah. Başqa dinlər turunda, Yahudi, Nasara dinində, Budda, başqa kimlər turunda, onun turunda, İrənu turunda Allah Teala bir söz də etmir. Yəni onu öyrənməsək də, bilməsək də günahı yox. Özümüzün bilgəç, məsələn, galimlər, zor galimlərini qarasaq, əlbəttə onlar öz dinimizni bilgəç, onlar onların kitabında нәрсә әйтелгән микән дип, ondan sınğına öyrənsə bula, bəlkə anlatır üçün, vağazlar üçün, şuşu galim bulğanca biz öz dinimizni öyrənik, öz dinimizni tutayıq, Kur'an'ı yadlayıq. Çünki məsələn, Kur'an yadlaw məsələsində Rasulullah sallallahu əleyhi və səlləm aytdı, əgər də ailəmizdə birər kişi Kur'an'ı yadlasa, yaddan Kur'an'ı bilsə, Qiyamətdə inşallah özü bilən 70 kişini cənnətə kirtir. Yəni 70 kişini hesabsız, sıravsız Allah birsə Allah Teala şuşa Kur'an yadlağan səbəblə cənnətini verir. Şuna görə mənə öz dinimizni öyrənik, öz dinimizni bilik. Həm şunda Allah birsə bərəkətli həm onu olar. Kerakmi şirkəvgə girməsinlər, öyrənməsinlər, məşidkə barsınlar, məşiddə öyrənsinlər. Amin. Şulay da yürgən, məsələn, yürgən ikən моңарча, ул кешегә гынах булырмы? Әгәр дә ул өйрәнеп кенә гыйлем алган гына булса, әгәр дә тутмаса дип әйтик. Мәсәлән, ул ислам динендә, ләкин йөргән, укыган инде, аңа гынах булырмы? Əlbəttə, Allah saqlasın, çünki biz onda barğaş, onda bir üz tərtibləri var. Məsələn, kişi bizə məşidkə kilgəş, biz dərisdə bir öyrətəbiz. Dərisdə itəbiz, mənə hazır namaz oxuyubuz, mənə şulay ibadət qılabız, şulay təhərət alabız. Yəni, barı bir dinni öyrənu, ol ibadətlərin öyrənu. Həm tilimi yoxmu, ol klasında oturğaş, onlarını öti, ol ibadətlərin öti. Məsələn, şuluq, ol şirkəvgə kirgəş, onun qarşısına ataqay basqaş, onu şoqandıra. Nitə, ol əybirlər bizə turə kilmir. Şuna görə ol əybirlərdən yıraqraq bulu xeyirlərək, həm hətta Allah saqlasan günahı bulurğa mümkün. Bu şiraqda Həzrət əli tağın bir naşar yağı da baranın, kişi əkirnəb, irənə, özünün dində şik tuğra mümkün. Mındı əybirdə bulalama? Yo, Allah'ın rəhməti bilən əlbəttə bizdə dinimizdə şiğimiz yox, elhamdülillah. Ol axırğı dinimiz, xaq dinimiz Allah'ın rəhməti bilən, xaq Kur'an. Şunda cəmiyyət nersə əlbəttə şeytan la'nətullah aleyh ol bid Rabbimiz Allah'a vəqdə etə. Min aldan kilirmin, artdan, ondan üstən, astan kilirmin, vəsvəsə etərmin, həm onlar seni unuturlar.
Һәм әлбәттә кеше күбрәк нәрсәдер өйрәнә. Мәсәлән, хәтта үз улыбызны институтларга, техникумларга бирсәк тә, әгәр дә ул параллель рәвештә мәчеткә йөрми икән, ул әкрен мәчет юлын онытыр. Allah сакласын, шайтан шулай тырыша, шайтан ләгънәтуллаһ шулай вәсвәсә итә. Шуңа күрә әлбәттә ул әйбердән ерак булырга мөмкин һәм шуны иншалла үтәмәсен иде я Раббым. Әлбәттә безнең сорауларыбыз килә, әмма кайберләрендә безнең кемнән икән язылмаган. Менә бу сорауларның бик тә булырга мөмкин, мәсәлән, журналистлар җибәрергә мөмкиннәр. Журналистлар килеп, нинди булса бер чараларны төшереп торалар, видеога төшәләр, фотога төшәләр, алар турында язалар. Бу очракта, мәсәлән, чиркәүгә кереп, бары тик мәгълүмат язар өчен генә керергә ярыймы? Гомумән теге экскурсия вакытында мәгълүматны, менә мәсәлән, ул аның эше бит инде, аны төшерергә, нитәргә, әгәр дә ул гыйбадәтләрендә катнашмый, мәсәлән, шул ук мәсьәлә чыга, хәзрәт дустыбыз башка милләт кешесе, аны җирләргә барырга ярыймы? Әлбәттә, син аны өенә кереп, күтәреп, нитә аласың, җирли аласың, ләкин гыйбадәт вакытында кашан аларның милләт гыйбадәтләре, дин гыйбадәтләре бара, без анда катнашмыйбыз. Без анда катнашмыйбыз, нитмибез һәм ул вакытта савабы да, бәрәкәте дә булачак. Иншалла, Алла бирсә. Хәзрәт, икенче соравыбызга күчәбез. Ул бик шундый күңелле яңгырый. Мәчеттә берәр төрле музыка кушырга ярыймы? Кайчак никахларда татар җырларын кушалар дигән. Гомумән, җәмәгател муслимин без аны бутамыйк. Мәчет инде. Әгәр дә без гарәп теленнән мәсҗид дигән сүзен менә мәчет дип әйтәбез бит, тәрҗемә итсәк, ул ничек тәрҗемә ителер? Мәкану лисәҗдә, ул урын кая без сәҗдә кылабыз. Ягъни сәҗдә урыны. Мәчет ул гыйбадәт урыны. Мәчет ул намаз урыны, ул дәрес урыны. Менә шуны мәчеттә үтәргә тиешбез. Мәсәлән, шул ук вакытта кашан без аксакалларыбызны искә алыйк әле, кашан беренче вакытта әле балалар йөри башлаган иде, аксакалларыбыз әле исән иде. Балалар бит уйный, акыра, аксакалларыбыз мәчеткә йөрмәсеннәр дип әзрәк ачулана иде, чөнки гомумән мәчет ул шундый тыныч урын. Тыныч урын. Хәтта менә кайбер кешеләр бит кем беренче тапкыр мәчеткә керә, ул бит әйтә нәрсә ди, хәзрәт, мәчеткә кергәч, чыгасың ничектер җан тынычлыгы, рәхәт булып китә. Рәхәт булып китә. Шуңа күрә мәчеткә менә шундый тавышны китертә торган, нитә торган, хәтта гомумән Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадис шәрифләрендә нәрсә ди, мәчеттә ике тавыш бар ди. Берсе ул имамныкы, икенчесе ул кемгә имам рөхсәт иткән, өченчесе ул мәҗнүн кешенең тавышы. Менә шуңа күрә имам әйтә, имам нәрсәдер сөйли, вагаз укый, Коръән укый, ул рөхсәт иткән кеше аны итә, теге мәҗнүн кем үзенең тота алмый, әлбәттә анарга гынахы юк, башка кешеләргә гынах. Шуңа күрә менә мәчеттә музыка уйнату, анда башка нәрсәләрен итү, ул әлбәттә гынах, Аллаһ Тәгалә шулардан безне сакласын иде. Хәзергә әлбәттә ул сорауны аңлыйбыз, каян килә, ничек килә. Хәзергә күп кенә мәчетләрдә никахлар чыннан да укытыла, һәм инде никахлар гына түгел, никах туйлар хәтта ки алып барыла. Бу очракта инде шушы сорау күз алдына торгандыр. Шуңа күрә ул менә хәзерге мәчет аерым бар. Мәсәлән, мәчеттә хәзер бәдрәфтә бар. Әмма без карасак, мәчеттә гафу итәсез, хаҗәтне үтәргә ярамый. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында хәтерлисез бит, бер бәдәви керде дә хаҗәтен үтәгән, сәхабәләр утырдылар, Расулыбыз тик утырыгыз ди, ниткәннәр, су сипкәннәр, юдылар, нишләттеләр, аннары Расулыбыз аңлатты, мәчеттә ярамый. Хәзерге мәчет карасаң, мәчеттә бит сыйныфлар бар, бәдрәфләр бар, хәтта кайбер җирдә мәйтханәләр бар, кайбер комплекс. Кайбер җирдә менә сез әйткән теге ашларны уздыра торган, туйларны уздыра торган урыннар аерым, бина нәрсәләр, бүлмәләр бар. Әлбәттә ул урында, ләкин ул минемчә хәләл дәрәҗәсендә булсын иде. Мәсәлән, шул ук әгәр дә җыр икән, ул мәнәҗәт форматында, бәйт форматында булсын, бу дини булсын, ул даурда бара. Ләкин менә музыка мәсьәләсе әлбәттә ул авыррак мәсьәлә, һәм Аллаһ Тәгалә аны шул мәчетләрдән ераграк тотсын иде. Амин. Алайса без өченче сорауга күчәбез. Тамашачыбыз булай дип яза: операция вакытында якын мохтаҗ кешегә бөерне биреп буламы? Бу очракта донор кебегрәк сүз бар. Бик авыр сорау, нәрсәдән, чөнки без аңлыйбыз, бу безнең якын туганыбыз, дустыбыз булырга мөмкин. Аның әҗәл вакыты килеп җитәргә мөмкин, ул бу дөньядан китәргә мөмкин. Һәм мәсәлән туганнарына әйтәләр, менә кирәк донор.
Allah'ın rahmeti bilen dinimizde gumumen usul fiqhta şunday qaida var. Eğer de biz yordam etkende ol yordam ziyan etmesga tiyиш. Ama ziyan etmesga tiyиш. Kimga yordamni ko'rsatam, ham kim yordamni ko'rsata. Ya'ni mana shu qoida ol gumumen shu so'rovga javob da beradi. Agar da masalan qon beramiz. Bo'lganlik bit mana Allah saqlasin avariya bo'lganda, masalan bizning mana maktabda qayg'u bo'lganda, ama ko'p kishilar o'z qonlarini topshirdilar. Allohning rahmati bilan shu qon Allah taala yangadan uni ko'payta. Mana ko'pmi berdik, ul o'z darajasini yangadan qayta. Ya'ni ul qayta turgan aybirni berishga bo'la. Mana bizning tanimiz bu bit amanat. Bu tanni bizga bergan Alloh. Mana shu barmoqlar uchun, ko'zlar uchun, quloqlar uchun Alloh oldinda biz javob beramiz. Agar da men bilib o'zimga ziyon keltiram ekan, ul gunoh. Allah Teala saqlasin. Shuning uchun qon beru ruxsat etilgan, lekin bavur bet ul yangadan o'smas. Men hozir uni bergach, men bir bavur bilan qolib, menga ziyoni bo'lirga mumkin. Shuning uchun o'zingga ziyon etmasga tiyish. Bunda tan boshqa masala shiga ul sarovdan to'lov masalasi. Masalan, hazrat qonni to'lab berishga yoraymi? Ama o bavurni hazrat sen bilasizmi, ko'pmi bavur hozir turamiz. Biz hozir ana sotavizda, boyimiz, rahatlanib, ipotekasida yoba nishlatam. Lekin ul meniki tugil. Ol Allohniki. Alloh menga uni vaqtlasha bergan. Ko'zimni da, qulog'imni da, bavurni da, yurakni da Alloh vaqtlasha bergan. Shuning uchun meniki bo'lmag'ach men uni bera olmayman, oqshaga bera olmayman. Boshqa albatta agarda yangadan o'sa ekan, yangadan qayta ekan, qon shekilli uni berib bo'la. Boshqa og'zoni albatta berilmaysinki, ul mendan turmay, ham ul meniki tugil, menga ziyon keladi. Maşallah. Mana hozir endi umuman бүтән bir türlü yakka kirib kitəbiz inşallah. Ol da bolsa jinnar тавышын ишетсәң яки аларны күрсәң, Аятел Курсины укыганнан соң үзеңне ничек тотарга дип язалар безгә тамашачыларыбыз. Монда инде яки аларны күрсәң дә дип язылган әле. Минемчә теге Аллаһ Таала безгә бит инде бер кашанда jinнарны үз сыйфатларында күрсәтмәячәк, аларга бүтән төрле сурәт белән генә күренә ала безгә. Но шулай да язылган, аларны күрсәң яки менә аларны тавышларын ишетсәң дигән. Һәм шуларны ишеткәннән соң Аятел Курсины укыганнан соң үзеңне ничек тотарга? Gumuman Allah Teala saqlasın albatta, Allah'ını görürge, Allah bilen birge bulurga, hem Allah Teala saqlasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde bizge iskat düşere, uz ilerigizde namaz oqağız, Kur'an oqağız deyir, ol vaqtda sizning ilerigizge şeytanlar, jinler, periler kirmez deb aytilar. Şuna görə cemaat mana onlarni ko'rmasin uchun bizde hozir bit Allohga shukr, hozir telefonda da Kur'an o'qila. Bizda bilamiz kunina 5 topqir namoz o'qirga tiyish. Mana shu azon tovushi, mana Allohga shukr, hozir bit radio azondan, boshqa radiolardan azon tovushi eshitilar. Shuni qabızib qo'yib, agarda biz masjid yonida turamiz ekan, balakay bolalar yiqlamay terazasin azraq oshib, azon tovushi kirib, shu ishqirib olsin. Ya'ni uydan shu shaytonlar, jinlar, periler gitsinler Allah'ın rahmeti bilen. Şunda eğer de Allah saqlasın ko'rdik. Turli şey ol bit mana jon size mesela bulgalı, şolay biz birer yerga kiramiz, hem nechakdir jon tanışılaga. Bunda 1000 mertebe buldun şekilli. Birer yerga kirasan, azraq qo'rqib ketasan, nishlabdir yurakda sikira boshlay. Narsalar ol vaqtda shaytonlar bordir. Ol davrda albatta Ayetel Kursilarini o'qib, agarda irat ekan, namoz vaqti keldi ekan, azon tavushlarini aytib, ham inshaalloh tinchgina yasharga, qo'rqmasqa, shuni o'qig'ach, Ayetel Kursini o'qig'ach, shaytonlar ketarlar, jinlar ketarlar, rahatlanib, ularida ishlaysanmi, oshiysanmi, turasangmi, o'z ishingni qora ishla. Менә күп кенә кешеләрнең ишеткән сүзләр, шундый сүзләр ишеткән бар. Авылда булса, мәсәлән, яңа фатир алганнан соң, яңа үй алганнан соң беренче азан әйттерәләр. Бу азан әйттерү шулай ук җиннәрне качыру ниятеннән бу нәрсәдән ул? Гомумән ул безнең гореф гадәтебез, азан тавыш өчен сорау бирәләр, хәзрәт баштан писине кертикме, нишликме? Әлбәттә ул шит милләттән кергән гадәтләр безнең татар халкыбызда туганнарыбызны мөмкинлек булса җыеп, булмаса хәзрәтне шакыртып, хәзрәт килеп азан әйтсен. Ул менә шушы Расулыбыз әйтә бит, азан тавышын ишеткәч шайтаннар китәмәс. Сорау бирәләр, хәзрәт, авылда азан әйткәч манарадан этләр өрә башлый. Нишләп?
Чөнки алар күрәләр ничек шайтаннар кача, һәм шушы аларны озатып иреп җибәрәләр. Озатып иреп җибәрәләр. Менә ул вакытта җәмәгать әлбәттә хәзерге ирләр Аллаһка шөкер укымашлы, намазлы, мулланы чакырмыйча да, хәзрәтне дә әгәр дә чакырып булмый икән, үзегез азаннарны әйтеп чыгыгыз. Бүлмәсәен әйтсәгез дә зияны булмый. Алла Тәала бәрәкәтен бирсен. Менә мәсәлән, кемдер үй сала ди. Әмма ул үй мәсәлән мунчаны сүтеп салына яки булмаса элек ул вакытта канализация булган ди, күмелгән. Андый чиракта мәсәлән без беләбез шайтаннарның теге тагамнары шундыйрак, бу өйдә тынычлык булачакмы? Мәсәлән, әгәр дә аны мөселман кеше салмый икән, үзенә сала ди, әмма тынычлык юк ди. Менә шушы тынычлык булмау, шушы мунча белән, канализация булу белән бәйле була аламы? Чөнки мәсәлән анда аларның ашый торган урыннары булып калып, җиннәр өеме калала дип әйтәләр. Bu dürüst әйберме? Дөрес, ләкин без менә мәсәлән үзебезгә үй салабыз, сатучы күтәрәм икән сатар өчен, шунда чистартсын ул. Менә шушы калдыкларны бөтенесе алып куйсыннар, һәм дөрес менә дуга белән я Раббым сакла, шундай пычрак урын булды икән, сакла дип салсыннар Аллаһның рәхмәте белән. Ләкин менә шушы тәртипләрен чистартып, дугаларын укып, Коръән укып, мәсәлән күп җирдә хәзер яңа төзелеш алдыннан курбаннарын иншаллалар я бәрәкәтен бир дип, шуңа күрә менә шушы гырыф гадәткә кергән әйберләрен эшләп нитсеннәр. Хәзрәт без белмәдек, салдык, нишләттек. Менә хәзер нишләптер тынычлык юк. Мәсәлән, менә бу көннәрдә генә ашта булдым, хәзрәт. Менә аңламыйбыз. Шкаф аласың, җыясың, нәрсәдер җитми, нәрсәдер эшли башлыйсың, бармый, ничектер менә тоткан шикелле нәрсәдер. Ул вакытта әлбәттә менә хәзрәтләрне чакырып, хәзрәтләр эшкәреп чыксын, укып чыксыннар. Шундый ук бер сорау ишеткән бар, үземне шәхсән хәзрәт өйдә кемнедер күрәм дип әйтәләр, ул йорт иясе дип әйтәләр инде гадәттә, аннан соң кияүгә чыккач кына бетте дип әйткән кешеләр бар. Менә бу йорт ияләре, ул нәрсә була ала? Ул әлбәттә шул ук җиннәр, чөнки менә сорау бирәләр, хәзрәт без икенче өйгә күчәбез, шу хәтле рәхәт тордык, аны үзебез белән ничек алып китәргә микән? Җәмәгать гомумән ул башка цивилизация дип әйтик микән? Ул алар кешеләргә хәтле торганнар булганнар, ләкин Аллаһ Тәала аларны безгә күрсәтми, ау сынау итеп менә ничектер күрсәтеп ала. Шунда сез аятел курсиләрен, дугаларын укып, ул шушы шайтаннар сезнең өйдә җиннәр, әлбәттә җиннәр мусульман да була ала, мусульман да була алмый. Менә ул җиннәр сезнең өйләрдә тормаса хәерлерәк. Инде алдагы сорауларга күчик, иншалла. Менә монда булай язалар хәзрәт, балаларга гарәп исемнәрен кушмыйча, аларны башка халык исемнәре Артур яки Александр дип атарга ярыймы? Ягъни инде үзебезнең горефләр буенча татар исемнәре түгел, менә Александр кебек анда. Алхамдулилlah, Аллаһның рәхмәте белән Раббыбыз Аллаһ һәр бер гаиләгә хәерле, тауфиклы, иманлы балалар насыйп итсен я Раббым. Һәр бер гаилә күп балалы булсын я Раббым. Әлбәттә, менә шушы исем сайлау алдыннан төрле хәлләр чыга. Әмма бер әни, бер төрле, икенче әни, икенче төрле, яшьләр үзенчә исем сайлыйлар. Һәм ызгалар чыгарга мөмкин. Хәзер интернет заманасы ачаларда анда нинди генә исемнәр юк. Чыга теге имеш арабча, имеш башкача. Гомумән, әлхәмдүлиллаһ раббил аламин, Аллаһ Тәала безне төрле милләт итеп яраткан. Менә дөньяның яртысы мусульман дөньялары. Әмма менә без татар халкы, без мусульман. Мәсәлән, да казахлар мусульман, башка һәм һәр беребездә үзебезгә гырыф гадәткә кергән исемнәр бар. Ул бәлки гарәби яктан, бәлки үзебезнең төрки телдә булган, бәлки татар телле исемнәр үзебезнеке. Менә шуңа күрә без тырышыйк үзебездә булган исемнәрне кушыйк. Мәсәлән, менә без һәр вакыт әйтәбез, 7 буын әби бабайны белергә кирәк. Дуга кылганда да, гомумән һәр бер гаиләдә шәҗәрәсе булсын, күбрәк белә ала икән, 20, 40, 30, ана пәйгамбәребезгә хәтле шәҗәрәсен белсеннәр. Һәм шушы шәҗәрәне белгәч, ул аларда нәселдә нинди исемнәр булган, аны белә. Һәм шуны карале, бик матур исем. Шуны кушыйк әле улыбызга, кызыбызга дип, шушы әллә кайлардан эзләмичә үзебездә шәҗәрәдә булган исемнәрен кушсак хәерлерәк. Бу Артурларга немец, француз, башка алар да безнең менә совет чорында шул ук теге Ленарлар, Люциялар, Ривальләр алар кирде безгә.
kirdi. Менә кемнәр безне карый, үп кәләмәгез, әгәр дә ул исем сездә икән, сез рәхәтләнеп аны белән торыгыз, зияны юк. Ләкин яңа туган балага безнеңчә мусульман исемнәрен кушсагыз, хәерлерәк һәм яхшырак, ягъни мусульман булмаган исемне кушу тыела. Кешеләр килә, хәзрәт исемне үзгәртим. Менә шундый мәсәлән, ул анда Гулнара дип менә бик каты бәйләнәләр Гулнараларга. Аны кем фарси теленнән тәрҗемә итсәң шәшәк мәгънәсендә килә бит. Менә бабайларыбыз нар дигән, ут дигән исеме үзгәрт, нишләп шулай йөрисең? Менә әгәр дә кушылган икән, йөрсен ул шулай. Йөрсен, дингә зияны юк бит. Ләкин үз бала аныкларына мусульман исемнәрен кушсын. Шуңа күрә Артурларны да бик күп беләм, йөрсен ул Артур булып. Ләкин аннан соң менә үз баласына, үз оныгына мусульман исемен кушсын. Менә кемдер гарәп телендәге исемнәрнең мәгънәсенә карап тормыйча, бу гарәп сүзе дип кушарга мөмкин һәм шундый ишрак ишеткәнем бар. Җәлил хәзрәт Фазлыев ялгышмасам сөйләде. Бер вакыт минем янәшемә дә алып килде бер кичкенә генә малайны. Буе кичкенә, ә ул инде үзенә 12-13 яшь. Аның яшьтәшләре буйга озынрак. Бу гаилә инде күп йөргән, бөтен врачларга барган, ниләргә барган, бала үсми икән, һәм хәзрәт инде балагызның исемен чыксын дип сорагач, ничектер шундый кичкенә дигән тәрҗемә кылына икән. Мәсәлән, Сагир анда, Аллаһу әгълем. Һәм хәзрәт әйткән, бу бит исемегез сезнең бөтен кешегә кичкенә дип биргәч, үсми, исемен үзгәртегез дип әйткән. Һәм инде Аллаһка шөкер исемен үзгәрткәч үсеп киткән. Шушыннан сорау, әгәр дә чыннан да исем кешегә тәэсир ясый икән, аны алыштырсаң яхшырак. Ләкин каян белергә ул исем ничек сиңа тәэсир ясый юкмы икәнен теге? Шунда мәгънәсен карарга кирәк. Әлбәттә, ул менә әниләребез дә һәр вакыт әйтә бит, фәрештәләр әмин дисә, ул нәкъ шулай була. Мәсәлән, кешегә берәр анда сез әйтмәшле бәләкәй дип йөртәләр, фәрештә әмин дисә бәләкәй булып кала. Алла сакласын. Шуңа күрә сайлаганда күркәм, матур, мәгънәле исемнәрен сайласыннар. Шул ук интернетка бик каты ышанмасыннар. Менә һәр вакыт әйтәм, сезгә якын булган мәчетнең хәзрәте белән дуслашыгыз. Алар янына барып, хәзрәт менә бәби көтәбез, ничек нәрсәләр дип, монда шундый исемнәр телибез дип сөйләшегез. Һәм хәзрәтләр сезгә булышырлар. Бәлки сезгә никахын укыган, исемен кушкан, нә шушы теге үзебезнеке хәзрәт дип әйтерлек булсын. Менә һәр вакыт WhatsApp-камы, телефондан шалтыратышып сөйләшергә һәм анардан насихатларын алып яшәргә насыйп итсен. Алайса, иң күркәм исемнәрне атап китсәк, нинди төрләре бар? Ин беренче куркат торган, кашан без аны кушуда гынах, Алла сакласын, бу Раббыбыз Аллага төндәш әйбер китерү. Мәсәлән, анда теге Абдулла дип без беләбез бит, бу Аллаһ Тәгаләнең кылы. Әмма бу мәсәлән куша Абдуш-Шәмс, кояшның кылы. Әмма төрле телдән тәрҗемә ителергә мөмкин, ләкин менә шундый Аллаһ Тәгаләгә ширкаят китерә торган исем булса, аны кушарга ярамый. Икенче төр ул безнең күркәм гадәт, расулларыбызның исемнәре, сахабаларның исемнәре. Менә аларны кушу ин хәйле. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорагач, я Расулилла, ин хәйле исем нинди сорагач, Габдулла һәм Габдуррахман дип Расулыбыз әйтте. Шуңа күрә менә шундый күркәм мәгънәле исемнәр кушу хәйлерәк. Һәм өченче төр ул мәгънәсе хәтта безнең телдә булмаган исемнәр, әлбәттә аларны да кушу кирәкми. Алайса, инде без беренче очракта Аллаһ Тәгаләнең исемнәренә Габды кушымчасын өстәп исемнәр ясый алабыз. Мәсәлән, Габдулла булсын, Абдул Хаким булсын, Абдурразак булсын. Икенче төр ул пәйгамбәребезнең исемнәре, пәйгамбәрләребезнең исемнәре дип әйтгәндә Адәм булсын, Нух булсын һәм башкалар. Һәм өченчесе инде үзебезнең гореф-гадәтебезгә кергән татар мәгънәле исемнәр дип әйтгәндә. Алайса, аңлашылды. Алдагы сорауга күчсәк тә буладыр иншалла. Берәр үй яки китапхана янында үскән алмагачтан алманы өзеп ашап буламы? Яки гел үй оешма хуҗаларынан рөхсәт сораргамы? Ягъни мәсәлән, үтеп барганда китапхана булсын, бер төрле организация булсын, аның кырында агачлар чыннан да үсеп торгалый. Аларны хәтта җыймаларда бер караганда ул булай үсеп кенә утыра һәм үтеп барышлый, шул алманы ашап алырга ярыймы дигән сорау. Гомумән җәмәгать ул һәрбер әйбернең хуҗасы бар. Менә без әйтәйдләр, менә хөкүмәтнеке аны алырга ярый имеш. Хөкүмәтнеке микән, башканыкы микән, мәсәлән, фермер кешенеке микән, аны рөхсәтсез алу гынах.
Мәсәлән, шул ук сорау, менә без трассадан барабыз, өйгә кайтабыз, авылга кайтабыз. Һәм анда кешеләр туктап җыялар кырлардан. Хәзрәт, нәрсә, мин менә икесен генә алдым бит, балалар авыз итсен. Бигрәк тә борчак үсеп утырса, яки кымдагыш үсеп утырса, җыеп торалар. Менә аны утырткан кешесе дә бар бит. Шул ук, мәсәлән, агачны утырткан кешесе бар. Мәсәлән, шул ук, хәзрәт, менә күршебезнең алма агачы шулай үскән дә, забор аша безгә инде. Менә шушы алмалар безгә төшә бит. Безнең территорияда. Минеке бит инде. Юк, җәмәгать, ул аныкы. Шуңа күрә хуҗасыннан рөхсәт сорарга кирәк. Мәсәлән, шул ук фермер кынбагыш утыртты икән, без шалтыратып, абзый, сезнең аша үтәбез, монда бик үскән икән, бер икене алсам ярыймы? Ярый дисә, ярый. Юк дисә, гунах, Алла теләсә сакласын. Асыраусыз алырга, мәсәлән, шул ук сез тырышып бакчада бәрәнге үстерәсез дә, берәү, кара әле нинди яхшы бәрәнге казып алса, сезгә ничек булыр? Ырлады бит. Шул ук китапхана янында булсан ул. Хәзер бик теге ташланган, теге зур шәһәрләр янында ташланган бакчалар бар бит. Хәзрәт, аны бит ташладылар, хуҗаларга кирәкми? Хуҗасын табып, рөхсәтен алып җыйсагыз була. Рөхсәтсез җыю гынах. Кемдер әйтергә мөмкин, мәсәлән, шул ук инде ташландык, шуннан да менә бакчалар бар, элек-электән бит инде без беләбез, алма бакчалар бар иде безнең бик зур, алар менә кайберләре трасса янында кала, шуннан да һәм алар бу мөмкин дә алар хуҗаларсыз, шуннан да. Кемдер әйтер мөмкин, алар менә кыелып кына ята, исраф булмыймы ул, без җыйсак яхшырак булмасмы дигән. Мондый кешегә ничек җавап кайтарырга? Нәкъ шул ук җавап, хаҗиләребез кайта хаҗдан, Аллаһның рәхмәте белән, әле бу гөлмәдә хезмәт итә торган вакытлар, без автобус белән буларны каршы алдык, утырттык, кайтабыз. Ярты юлда кафега туктадык. Кафеда туктадык, карыйм, апалар кошелегы анда ята, үзе анда йөри. Тәм апалар, стоп, без өйгә кайттык. Өйдә шулай ташларга ярамый. Булган әйберләрне үзегез янында тотыгыз дип, шулай аңлатып, менә мәсәлән, шул ук Мәккәне алсан, оныттың икән кошелегын, син кайтканчы ул анда ятыр. Чөнки беләләр, аңлыйлар гына. Аны да нәкъ шулай җавап бирергә була бит, сорау бирергә. Хәзрәт, аны бит ташладылар инде, менә кемдер онытты, уже бер көн ята бит, ул бит бер кемгә кирәкми. Ничек кирәкми? Ул бер көннән соң, бер атнадан соң килеп ала бирсә. Әгәр дә шың менә йөрәгегез әрни икән, ничек микән? Барыбер шул ук бакчаның хуҗасын, дөнья бит бәләкәй, хәзер интернет заманасы, табып була. Шул ук әби янына килеп, әби, сезнең бакчагыз бар иде. Хәзер кайтмыйсыз да, машинагыз да юк, бабай да вафат икән, шунда бик тәмле алмалар икән. Алсам ярыймы? Шушы килеп, әбигә әзрәк күчтәнәч кертсәгез, үзегезгә шушы алманы җыйгач, анарга да әби, менә бу сезнең, сез бит бабайыгыз белән яшь вакытта утырткан агачларыгыз, менә сезгә дә сез рөхсәт иттегез бит, сезгә дә китердем. Әбигә дә рәхәт булыр, сезгә дә гынахы булмас. Күрә ташланган ята икән, ул хуҗасы аны ташлады, ятсын. Шириме ул, юкка китәме ул аның эше. Аның өстендә. Аның өстендә. Мин алдым икән, минем өстендә миңа гынах. Аласамында инде яки гел оешма хуҗаларының рөхсәт сорагымы дигән сорауга бер тапкыр рөхсәт сорап, алдагы көннәрдә дә алсан ярыймы дигән бер шундый шарт куйсаң, минемчә теге хуҗа рөхсәт итсә, бу акча алып була инде бу чиракта. Хәзрәт, менә үзегезнең ук җаваптан тагын минем үземнең бер сорау чыкты. Мәсәлән, чыннан да күп кенә кешеләр юлда булсын яки мәсәлән бигрәк тә лагерьларда балалар әйберләрен онытып калдыралар һәм кешеләр әйбер таптым дип әйтәләр. Менә тапкан әйбер белән нәрсә эшләргә бармы? Динебездә берәр төрле кагыйдә. Ул мәсәлән 1 ел торырга тиешсиндә хуҗасы табылганчы, 2 ел торырга тиешме, гомер буе торырга тиешме, яки мәсәлән кайбер әйберләр тиз бозыла торган әйберләр бар, шулай бит инде. Бу чиракта берәр төрле кагыйдә бармы динебездә? Кагыйдә бар. Әгәр дә ул мәсәлән бик теге арзан әйбер икән, аны без 3 тапкыр игълан итәргә тиеш. Мәсәлән, шул ук лагерьдә икән, шул группасын, хәзер бит WhatsApp группаларын табып, менә кем онытты, кемнең мәсәлән шушы шапкасы калды. Һәм 3 тапкыр игълан иткәч хуҗалары табылмый икән, ул вакытта аны үзендә калдырса ярый. Әгәр дә ул кыйммәт әйбер, ул 1 ел эчендә аны игълан итәргә тиеш.
Хәзерге игълан бит ул интернет, газет, телевидение, аны итәргә була, һәм иншаллаһ проблемалар булмас, ләкин ул 1 ел дәврында аны игълан итәргә тиеш. Аннан соң хәзрәтне 1 ел игълан иттем, нишлим? Ул вакытта да куркыта бит, Алла сакласын. Шунда мәсәлән бик зур муенса икән, алтыннан икән, теге Аллаһ куркыта бит. Үзеңә калдырсаң, кыямәттә бит, без бит аңларга тиеш җәмәгать, без кайбер вакыт бу дөнья уйлау белән генә торабыз. Кыямәт бар. Алла каршына баскач, Аллаһ субханаһу ва тааля шул ук муенса өчен, шул ук алма өчен бездән сорарга мөмкин. Син нишләп алдың? Нишләп алдың? Ул вакытта җәмәгать әлбәттә, әгәр дә 1 ел, я Раббым, 1 ел бит игълан иттем, нишләттем? Аны мәсәлән берәр мискенгәме, мәчеткәме, мәдрәсәгәме бирү бәлки хәерлерәк. Чөнки бездән китсен. Бездән китсен җәмәгать. Менә еш кына сорау бирәләр. Хәзрәт, нишләптер гаиләдә бәрәкәт юк, нишләптер балалар юк, нишләптер башка, бәлки менә шул ук муенсаны югалткан кеше ачуланып ләгънәт укыган. Кем үзенә алган, шулай булсын, булай булсын дип, аның ләгънәте кабул була бит. Аллаһ Тәала шул ук мизгелдә, чөнки ул мәзлумның дуасы кабул ди, кемгә зулм кылганнар, без аның муенсанын алдык, игълан итмәдек. Ягъни шул ук ләгънәт миңа килеп җитә. Алла сакласын. Шуннан төрле кайгылар, хәсрәтләр чыга. Ягъни табылган әйберне кайтарга тырышырга кирәк, һәм әгәр дә булмаса инде берәр кая биреп була дигәндәй. Шул ук закат, ярлыларга ниләргә. Шул ук сораудан тагын бер сорау чыга. Әбиләр мәсәлән. Хәзрәт, без менә яшь вакытта өйләндек кенә, бер нәрсә юк, күршедән кашык алдык. Мәсәлән, бер кашыгы бар иде, икенчесе юк. Менә бабай белән бергә ашар өчен күршедән алдык ди. Аннан соң бирермен дип үземә сатып алгач, ул совет чора. Хәзер картайдык. Хәзер ул күршебез бу дөньяда да юк. Балларын да таба алмыйм, оныкларын да таба алмыйм. Нишлим? Менә ул вакытта җәмәгать хуҗасын без беләбез, ләкин таба алмыйбыз. Нишләргә? Ул вакытта берәр мискин ятимгә мәчет мәдрәсәгә бирик. Әгәр дә кыямәттә безне торгызгач, шул ук әби әйтер, хәтерлисеңме син миннән калакны, кашыкны алган идең? Нишләп кире бирмәдең, савабыңны бир дип, шунда без әйтә алабыз. Әй я Раббым, мәчеткә биргән идем. Менә аның савабы булсын дип. Бездән китмәсен, ягъни без Алла алдында иншаалла җавап бирерлек булсын иде. Бик зур рәхмәт. Инде менә алдагы сорау, ул без бит инде беләбез, шуннан да мәсәлән кан алу үзәкләре бар, һәм анда инде үзеңнең караны биргәч аз булса да акча да бирәләр, һәм шул нисбәттән сорау, донорларга бирелгән кан өчен акчаны алып, үз ихтыяҗларыңны тотарга ярыймы? Менә анда ике төрле әйбер бар. Ул сорауны бу очракта инде әйтеп китәсем килә, кеше нинди булса бер кешегә төгәл булышыр өчен түгел, нәкъ менә кан бирер өчен генә бара, шундый кан алу үзәкләренә һәм шундагы акчаны алып, менә үз ихтыяҗларын тотарга ярыймы дигән сорау. Менә шундый үзәкләр алар ике төрле. Бер төр кая өчен менә акчага, мәсәлән, син шул хатлы бирдең, шул хатлы сиңа акча. Икенче төр, мәсәлән, алар бушка алалар, ләкин акча нинди? Безнең бит хәзер гемоглобин төшкән нәрсәләр, шушы теге татлы әйберләрне сатып ал, аша дип, менә бу сиңа абитка дип бирәләр. Һәм шушы абит ашын аша дип бирәләр. Ул вакытта менә шушы теге бушка биреп, ләкин менә ризыкка биргән теге кан яңадан кайтсын өчен ул акчаны кулланырга ярый. Әгәр дә юк, менә бу минем бизнес, мин шулай акча эшлим, аннары миңа медаль бирәләр, аннары мин иртәрәк пенсияга чыгам, тагын нәрсәдер, шундый ният белән итү әлбәттә бик дөрес булмас. Шуннан да үзеңне сәламәтлеккә зыянгына китерү булыр иде. Мәсәлән, канны биреп торып, әгәр дә аны кире дә теге барлыкка китереп тормассың, шуннан да зур рәхмәт хәзрәт. Инде әле Рамазанга ерак булса да, инде безнең тамашачыларыбыз кызыксына башлаган икән, ул сорауны да яңгырата алмыйча каламыйм. Булай дип яңгырый, икле хатыннарга ничәнче айдан соң ураза тотмаска ярый? Соңыннан вакытлары булганда ул хатыннарга тотылмаган уразаны тотыргамы дип языла. Раббыбыз субханаһу ва тааля менә табигать ягыннан безне төрлечә яратты. Мәсәлән, булгалы шундый хатын-кызлар, кемнәр баланы көтсә дә, ахыргы сроклары булса да, уразаны сизми. Тотканмы, тотмаганмы, имезгән вакытында да сөте әзәйми. Мәсәлән, көчле шундый. Бар мәсәлән хәлсез, әзрәк кенә, хәтта балага узмаса да ураза тотса хәле юк. Хәле юк. Әмма менә шуңа күрә төрле, Аллаһ субханаһу ва тааля төрлечә безне яраткан. Менә һәр кыз бала, хатын-кыз үз халәтенә карарга тиеш. Әгәр дә Расулыбыз әйтә, әгәр дә ул сизә, анарга һәм балага зыян килә икән, ул шул көннәрне тотмый.
Тапкач, имезгәч, аннан соң гына тота. Әгәр дә зыян күрми икән, рәхәтләнә бә, мин тан бер 3 көн ашамыйча тота алам икән дип тота, ул вакытта тотсын, зыяны юк, Аллаһның рәхмәте белән. Ләкин менә шушы кагыйдә. Әлбәттә, бик теге зыян килмәсен, шуңа күрә юк, менә ул теге ничектер кайбер вакыт без бит күрәбез шундый кешеләрен, кемнәр менә дингә бирелә шу хәтле рәвештә тоталар. Менә куркыныч сүзләрен дә әйтергә куркам. Бер нәрсә ишетми, күртми, үлсәм үләм тотам. Менә үлсә, гунах җәннәткә керми, чөнки үз-үзен үтергән. Үз-үзен үтергән. Хәзрәт, менә үзем белмәсәм, табиблар бит тотмаска диләр. Нәрсә, ул вакытта җәмәгать шундый табиблар булырга тиеш, кем үзе уразаны белә. Мәсәлән, ул гомердә ураза тотмаган. Нинди алтын табиб булса да, ул уразаны белми. Мәсәлән, гомердә валидолның составын күрмәгән, ул бит белми нәрсә ул валидол. Нәрсәгә кирәк, валидол турында нитмәгәч, укымагач, өйрәнмәгәч, нәкъ шушы ураза. Ул гомердә тотмагач, ул әйтсә дә дөрес әйтми. Чөнки ул мөмкин әйтергә, ураза җиңел генә тотсын. Мөмкин әйтергә, ураза бик авыр әйбер тотмасын. Шуңа күрә менә әгәр дә ул вакытта без мусульман табибларга кемнәр уразаны белә, ул менә шушы уразаны безгә аңлатып, әйе кызым, сиңа зыян, әби, сиңа тотаргамы, тотмаскамы, ләкин менә шушы баланы көткәндә хатын кыз үзе шушы сорауга җавап бирергә тиеш. Ягъни монда һәр кешегә шәхсән, монда бер нинди теге шушы айдан дигән сүз юк. Һәрберсе барып, врач белән киңәшләшеп, мин бу айдан туктыйм дип әйтергә мөмкин, һәм сез әйтеп киттегез, имезгән вакытта да тотмыйча дип әйттегез, имезгәннән соң, ягъни имезгән вакытта да йөкле түгел инде, бала тапкан инде, ләкин имезә икән һәм шулай ук балага сөт булмаудан курыкса, тотмаска ярый дигән сүз име? Ул әгәр дә сизә сөте әзәя икән, тотмый. Монда да бик күп сораулар килә, менә Алла тилә разый булсын сездә караучылардан. Хәзрәт, әгәр дә менә 2 ел имездем дә сөтем бетми тан имессәм ярыймы? Гомумән Аллаһ субханаһу ва тааля 2 ел турында дип әйтә. Шуңа күрә күбрәк имессәк, менә табиблар да әйтә, зыяны булырга мөмкин. Кемдер әйтә, хәзрәт, мин 5 яшькә хәтле әни янына чаба идем дип теге. Нәрсәләр ул 10 яшькә хәтле, 20 яшькә хәтле чапсаң да буладыр, ләкин Аллаһ тааля әйтте 2 ел. 2 ел. Менә шушы хәзер бит ул баланы көткәндә бер ураза калды, 9 ай, аннары 2 ел имезгән, хәзер менен 3 ай калды. Нишләргә менә сорау бирәләр бит, хәзрәт, нишлик, тотыйкмы? Әйе, әгәр дә мөмкинлек бар икән, тоту. Аннан соң тагын балага узган, Аллаһның рәхмәте белән, тагын 3 ураза, тагын балага узган, тагын 3 ураза, уже 9 ураза җыелды. Нишләргә? Шунда кайбер галимнәр әйтәләр, әгәр дә менә шу хатлы күп җыелган икән, тота алмый, ул вакытта ашатсын, фидия бирсен. Әлбәттә, анда уже әтиләргә сүз, синең балаңны хатының йөртте бит, әйдә, әзрәк кашулыгыңны аш, мискин ятимнәргә фидияләрен бир, хатының эшен китсен. Фидия турында иншалла берсә без Рамазанга якынрак булган көннәрдә шулай аерым сөйләшеп китәрбез, чөнки күп кешегә бүген көндә ул бик тә актуаль. Инде Аллаһ шөкер динебез яшьләр арасында гына түгел, урта буында да, өлкән буында да бар. Өлкән буында кайбер кешеләр ураза тота алмыйлар. Һәм Аллаһка шөкер кайбер безнең тамашачылар өчен да менә мин ураза тота алмыйм. Минем фидия турында ишеткәнем бар. Нәрсә ул дип сораучылар бар. Иншалла алдагы көннәрдә сөйләшеп китәрбез моның турында. Ул барыбер кушып әйтим. Менә уразага бер 3 ай гына күбрәк калган Аллаһның рәхмәте белән, шуңа күрә калган уразаларны менә хәзер тотып бетерсеннәр. Икенче уразага хәтле тотып бетерсеннәр дип, менә сезнең аша безне караучыларга аны әйтик. Шуннан да безнең Рамазан аена берничә генә ай калып бара, менә шушы Рамазанга беренче тапкыр ураза тотучылар бардыр бәлки, шушы планлаштыралардыр, менә 2022 елда Алла бирсә мин ураза тотачакмын дип, андый кешеләргә менә бүгеннән нинди киңәш бирер идегез? Мәсәлән, ул табибларга барып булсын, тагын нәрсә, нинди киңәшләр биреп була гомумән? Әйе, әлбәттә, беренчедән Аллаһ Тәгалә безгә тәнебезне әманәт итеп биргән, без аның өчен җавап бирәбез. Шуңа күрә табиблар янына барып тикшерсен. Мәсәлән, кемнеңдер ашказаны шире бар, кемнеңдер башка ширләре бар. Хәзер менә төрле ширләр бик күбәйгән, Алла сакласын. Шуны тикшереп, һәм шушы мусульман табибы әйтсен, әйе, сиңа ураза тотарга була, әзерлән, һәм шундан соң Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва нәрсә әйтә иде? Дүшәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, уразаны тота иде Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә менә атнага 2 көн тотса,
һәм шулай әкрен уразага якынлашса бик уңай булыр иде. Тагын инде киңәш биреп була мәсәлән кешегә уразадан кала. Ничектер ул үзен мораль, рухи яктан да эзләргә тиешме? Әйе, әлбәттә, ул аңларга тиеш ураза. Бер ай буе дип бит белдердем инде, ләкин кешегә бит менә ул үзе тотарга тели, ләкин бер ай ничек тотып чыгармын мин аны? Ул бит күп дип уйлый. Менә ураза ул диет түгел, әмма ураза белән без әлбәттә ябыгабыз, ләкин максат ябыгы булмасын, максат безнең рухи тәрбия, Коръәнне өйрәнә башласын. Әгәр дә әле намаз укымый икән, намазны өйрәнә башласын, һәм шулай теге поезд нәрсәне җыган шикелле уразага җыелып, шушы тулы вагоннар белән кирсен иде. Иншалла, чөнки чыннан да ураза тотарга теләүче инде ул динебезгә якынрак килгән кеше дигән ата беренче тапкыр тотса да ул инде ислам дине икәнен белә, уразаның, намазның инде ни өчен фарыз булганын аңларга тиеш. Һәм шул вакытта минем өчен Аллаһ бирсә аңа да җиңел булачак. Һәм инде хөрмәтле мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә безгә дә шушы якынлашып килүче Рамазанга исән-сау, әлхәмдүлилләһ, матурына керергә насыйп булсын. Шушы программабызга килеп, шушындый катлаулы, кызыклы сорауларга инде тәфсилләп җавап кайтарганыз өчен Рөстәм хәзрәт сезгә Аллаһтан рәхмәте булсын. Алдагы көннәрдә дә сезнең белән очрашып, шушындый кызыклы сорауларга әле җаваплар эзләрбез дип үмитләнәм. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең белән эфирда Имамнан Сырык программасы иде. Инде алдагы көннәрдә дә сезнең белән шушы эфирларда, шушы студияларда хәзрәтләребез белән инде күрешербез дип үмитләнеп калабыз. Әйткәнебезчә, сезнең кызыксындырган сорауларыгызны безгә дә бирү мөмкинлегегез бар. Ул да булса безнең Узнаем у имама @huzur.ru электрон адресыбыз яки булмаса Instagram сәхифәбездә Huzur Media дигән аккаунтка яза аласыз. Без аларны укып, иншаллаһ, хәзрәтләребезгә җиткеребез һәм сезгә шушы сорауларны табырга тырышырбыз. Бүгенгә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хәзрәт, сезгә дә килгәнегез өчен рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам.